Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam газетин немис телдә сыга. Бүтән республикаларны башкорт, татар һәм рус телендә укыйлар. Әссәләм гәзитенә материал әзерләүчеләр дә, уны бастырып чыгаручылар да, уны таратучылар да, уны укучылар да барыгы ла олы савапка ирешә. Ул бик бәрәкәтле гәзит. Ошо гәзитте укып, кемдер намазга батса, уның өчен һиңә лә савабы явып тора. Шуның өчен Әссәләм гәзитен садака итеп тарату ул бик матур гамәл. Әссәләм газеты минем өчен информацион мөхиттә бик зур бер асыш булып тора. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, аниме, хаги-ваги, майнинг яки вейп дигән сүзләрне ишетү менән кемдер бездә ирешә тәүлә яки бу безнең өчен ят терминдар нимәне аңлата икәнен дә кеше уйлап та бирмәй. Әмма ләкин бу сүзләр безнең яшьләр өчен бигрәк тә билдәле сүзләр. Һәм дин күзлегеннән шул терминдар нимә менән безнең җәмәгатькә ысынлап та куркыныч һәм нимә менән улар абакта нинди һөҗүмтәгә китерү турында буларның барыһы ла Әссәләм гәзитендә бик матур итеп аңлатыла. Бұл газетті біз балаларыбыз менән бик көтеп алабыз. Килгән газеттем бик кызыксынып укыйбыз. Бұл газеттә балалар өчен дә биттәре бар. Аш-һыу әзерләү рецептлары ла бар. Психология рубрикаһын бик яратып укыйм. Һәм үҙебез укыгач, был газетте ата-әсәләребезгә авылга алып кайтып бирәбез. Улар да был газетте бик көтеп торалар. Алып кайткас бик кызыксынып укыйлар. Үзләре укыһа, мәсеткә алып барып, мәсеттә күмәкләшеп укыйлар. Әссәләм газеты ябай газет түгел, ул дәгъват. Йөрәктән йөрәккә бирелгән гыйлемде таратучы, өйрәтүче дәгъват. Хөрмәтле милләттәшләрем, был газетте әзерләү өчен күп кешеләр дуга кылалар. Был газетте алдырыгыз, укыгыз, таратыгыз. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا